Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Махсус техникага кумашаулыйсың икән, машинасыз калу ихтималы бар. Автомобиль хуҗаларын кисәтәләр, шәһәрдә эвакуаторлар эшли. Авыру дәрәҗәсе уртача күп ялыклардан түбән, ләкин бу җиңел сулау өчен сәбәп түгел. Шәһәрдә эпидемиологик вазгыять ничек? Махсус техникага кумашаулыйсың икән, машинасыз калу ихтималы бар. Бу хакта автомобиль хуҗаларын кисәтәләр, шәһәрдә эвакуаторлар эшли. Наил Мәгъдиев территорияләрне, бигрәк тә квартал ичендәге юлларны сыйфатлы җыештыруны оештырырга чакырды. Шәһәр мэры сүзләренчә, сишәмбедән тагын кар ява башлаячак. Жолда актив рәвештә кар чистарту дәвам итә. Автомобиль юллары предприятиесе көчәйтелгән режимда эшли дип билгеләп үтте башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары. Илья Зуев сүзләренчә, төнлә шәһәрдә ким дигәндә 350 берәмлек техника эшли. Көндез 220 һәм 1000-нән артык җыештыручы. Кыш башыннан кар чыгару буенча 45 меңгә якын рейс ясалган. Продолжается пролив жидким реагентом для устранения и уборки налета и наледи, которая образовалась, а также россыпь песчано-соляной смеси. Работа спланирована, на эту неделю будет также проводиться в усиленном режиме. Наил Мәгъдиев коммуналь хезмәтләрнең игътибарын комплекс эчендәге юлларның торышына юнәлтүне сорады. Әгәр машиналар юлны җыештыруга кумашаулы икән, аларны эвакуацияләргә кирәк. Шәһәр мэры сүзләренчә, шәхси транспорт квартал эчендәге юлларны сыйфатлы чистартуга кумашаулый. Частная собственность, движимое и недвижимое имущество, оно неприкосновенно, но тем не менее до некоторых наших, особенно сознательных граждан, это не доходит. Поэтому в данном случае качественно убрать не получится. Еще раз говорю, эвакуируйте транспорт, оповещайте заранее, с тем, чтобы качественно все работы провести. Работы еще очень и очень много. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев моннан тыш шәһәрдәге машина кую урыннары темасына да кагылды. Аларның яртысы 50%-ка гына тулган. Шәхси автомобильләрнең күпчелеге ишегалларында урнашкан. Комплексларны тәртипкә китерү өчен машиналарны бер тәүлеккә булса да алып куярга кирәк дип билгеләп үтте шәһәр мэры. Ул сишәмбедән тагын көчле кар фаразлануын искәртте. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Начар һава торышы нәтиҗәләре белән көрәш көчәйтелгән режимда дәвам итә, әмма махсус техника таләп иткән участоклар барыбер кала. Шулай итеп, автомобиль сөючеләр һәм җәяүлеләр 45-07 йорты янындагы юл өлешенә зарланалар. Бу Сөембикә проспектыннан Шамил Усманов урамына кадәр алып баручы юл. Бу урынга безнең тикшерү төркемендә чыкты. Бу кар белән капланган юл 45-07 йорты яныннан үтә. Машина йөртүчеләр әйтүенчә, автомобиль инде монда берничә тапкыр чыга алмыйча батып калган. Буксуем, вот каждый день вытягиваем, машину здесь толкаем. Машину вот некуда поставить даже во дворе. Во дворе вот недавно только почистили. Машина йөртүчеләр ышандырганча, аларның төп проспектларга дәгъвалары юк, ләкин ишегалларында һәм җирле юлларда хәл башка. Магистральные почистили, а внутриквартальные, конечно, вообще никак. Вот невозможно ни припарковаться, ни развернуться, ничего, не проехать. Во дворах все заставлено. Машины на тротуарах стоят, потому что больше некуда. Очень плохо во дворах. Я потому что много ездю. Я вот 39-й комнат вчера заехал. 3 раза я забуксовал там, пока выехал оттуда. Очень плохо. Плохо. А по дорогах убирают дороги, конечно, но во дворах очень плохо. Приходится часто ездить, особенно по дворам, и часто застреваешь. Вот, часто приходится звонить, чтобы помогали, приезжали. Вот. Ну, дороги не чистит. Бу сүзләр белән җәяүлеләр дә килешә. Алар әйтүенчә, клеялы юллар җиңел машиналар өчен генә түгел, йөк машиналары өчен дә проблемалар тудыра. Я в садике еще тоже подрабатываю. Продуктовые машины не могут заехать. И приходится разгружать продукты вот возле ворот, вы смотрите туда, и тягать в садик. Кто должен чистить? Когда чистить? Я не знаю. Тяжело, да. Хотелось бы, чтобы чистили бердаха наши почаще. Машины застревают, постоянно люди толкают, выталкивают. Будем рады, если почистят дороги. Юлларны кардан чистарталар. Бүген бу хакта башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары хәбәр итте. Продолжается активная уборка снега в городе. После тех обильных снегопадов справляем ситуацию.
У нас в круглосуточном режиме продолжают работать предприятия автомобильных дорог. Также работают управляющие компании по уборке снега. Убирают подъезды к домам, дворы. Большую работу провели достаточно оперативно по нашим основным транспортным магистралям. Поэтому сегодня акцент нашей работы перенести нужно в жилые комплексы. Шәһәр башлыгы сүзләренчә, әле көчәйтелгән режимдә эшләргә кирәк, алда тагын кар явуы көтелә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Авыру дәрәҗәсе уртача күп еллыклардан түбән, ләкин бу җиңел сулау өчен сәбәп түгел. Бүген аппарат киңәшмәсе вакытында шәһәр мэры мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларында балаларның сәламәтлек торышын контрольдә тотуны сорады. Тулырак хәбәрчебез материалында. Сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе Рөстәм Ногманов сүзләренчә, ОРВИ белән авыру дәрәҗәсе уртача күп еллык күрсәткечләрдән түбәнрәк. COVID-19-га килгәндә пандемия башланганнан бирле шәһәрдә лабораториядә расланган яңа коронавирус инфекциясының 33262 очрагы теркәлгән. За прошлую неделю зарегистрированных случаев ОРВИ и гриппа столько же, сколько и за период предшествующей недели. Эти показатели ниже среднемноголетних на 20%. Учреждения здравоохранения работают в штатном режиме. Шолы мэры үз чиратында мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларында балаларның сәламәтлек торышын контрольдә тотарга һәм иртәнге фильтрны гамәлдән чыгармаска кирәклеген билгеләп үтте. Исегезгә төшерәбез, элегрәк бу хакта шәһәрнең баш санитар табибы Элгизар Бариев әйткән иде. Если есть определенные недомогание у детей, высокая температура, насморк, безусловно, нужно принимать меры, чтобы эти дети могли бы быть направлены на лечение. Они распространяли инфекцию. От работы заведующего детского сада, директора школы и всего коллектива многое зависит. Чтобы потом не разобщать, чтобы потом не закрывать. Кагыйдә буларак мәктәп җитәкчелеге грипп һәм ОРВИ белән авыручылар саны 20%-тан артык булса, балаларны аеру турында карарның үзлегеннән кабул итә. Бу чара вирус йоктыручы борын үзәргә мөмкинлек бирә. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Лечение геморроя без боли и разрезов на современном оборудовании в клинике МЕД-16. Прием ведет проктолог Кравченко Ярослав Владимирович. Запись по телефону 38 38 09. Рыба Камчатки в Набережных Челнах с 31 января по 4 февраля. Мобильный павильон перед ТЦ «Эссен». Проспект Яшлек, 14. Оцените настоящий вкус рыбы Камчатки.